Әңгәмә кунаклары сөйләр. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Татар театрларына лаборатория төшенчәсе тансык түгел. Ул театрның үз алдына куйган сынавы да, яңа темаларга һәм жанрларга, иҗади тандемнарга чыгу ысулы да дип әйтә белгечләр. Ә менә бүгеннән Әкият Курчак театрында Әкият Лаб дип исемләнгән Курчак театры лабораториясе башлана. Аның үзенчәлекләре турында студиябыз кунаклары сөйләп үтәр. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез, хәерле көн. Әйе, менә мондый лабораторияларны театр телендә позитив стресс дип әйтергә яраталар, чөнки сезне атна дәвамында зур эш көтә. Сез моңа әзерме? Әлбәттә. Әзер. Без инде Ни дәрәҗәдә әзер? Ничә процент дип әйтегез? Без әзер гел 100%-ка. Чөнки бу безнең өчен инде артистлар өчен дә, театрыбыз өчен дә бик зур шундый шатлык. Чөнки шундый мастерлар килеп безнең белән инде шушы көннәрдә эшләячәкләр. Һәм ул безнең Әкият Лаб 3нче мәртәбә үтә. Һәм быел яңалык безнең театр өчен бу Әкият Лаб лабораториясының форматы үзгәрде. Һәм инде үткән 2 лабораториядә без инде артистлар һәм цехлар белән эскизлар ясасак ниндидер спектакльләргә, һәм ул 3 спектакльдән сайлап алынадыр, бер спектакль репертуарга керә торган, һәм аны инде тулысынча куялар яннарсың. Быел без барыбыз да укучылар. Барлык цехлар, звукоператорлар, художники по свету, шулай ук бүтән артистлар, барыбыз да без укучылар, без өйрәнәбез. Менә сез инде әйтеп киттегез, 3 ел рәттән оештырыла әлеге лаборатория дип. Менә шушы 3 ел дәвамында үзегездә һәм гомумән театрда уңай якка үзгәрешләрне сиздегезме? Әлбәттә, зур тәҗрибә алдык. Бутафория цехында, артистларда, рәссамнарда ниндидер зур үсеш барыбер сизелә. Сизелә. Әлбәттә, ул бит инде артист өчен һәрбер режиссер белән эшләү, ул яңа алым һәм яңа ниндидер үзенә күрә табыш. Чөнки син үзеңне яңа яктан ачасың, яңа килгән режиссер сине бүтән яктан да күрергә мөмкин. Сез әйттегез, лаборатория кысаларыннан чыга, миндә нинди булса бер спектакль, аннан соң да репертуарга кертелә дип, әйеме? Менә узган елларда бу нинди спектакльләр иде? Безнең инде узган елгы беренче лабораториядан башлыйм. Беренче лабораториядан безнең инде про моря и про маяк керде репертуарга. Һәм үткән елны быел безнең Алла теләсә яңа премьера булачак апрель айында. Ул инде Русалочка. Үткән елгы лабораторияны җиңеп чыкты дияргә була. 3 эскиз арасыннан һәм безнең сәхнәдә ул куелачак Русалочка. Быелгы Әкият Лаб лабораториясында сезне нинди укытучылар, нинди остазлар укытачак, белем бирәчәк? Ул Образцов исемендәге Дәүләт театрының баш рәссамы Виктор Антонов Һәм инде менә әйтеп китәсем килә, ләйсәнне бүлдереп, чөнки Виктор Антонов ул безнең өчен горурлык. Ул инде марионетка курчагы белән үзе ясап, ул рәссам, ул алтын битлекне 5 тапкыр алды бугай, ялгышмасам. Ул инде безнең өчен табыш, безнең өчен шатлык, артистлар өчен. Чөнки марионетка курчагы белән ул үзенең спектакльләре белән дөньяны әйләнгән кеше. Һәм танылган, дөнья күләм танылган шәхес. Һәм шулай ук әйтеп китәсе килә, Мәскәү дәүләт күләгә театрының сәнгать җитәкчесе, шулай ук рәссам Виктор Платонов киләчәк. Ул инде күләгә театры буенча мастер-класслар күрсәтәчәк. Һәм шулай ук безгә артистлар өчен зур бәхет. Ул сәхнә теле буенча, актерлык осталыгы буенча тренинглар үткәрәчәк Санкт-Петербург шәһәреннән Дмитрий Кашмин. Менә беләсезме, лаборатория турында сөйләшкәндә гел 2 якка бүленә фикерләр, әйеме? Кайбер театр әһелләре аны кирәк дип саный, кайберәүләре юк дип әйтәләр. Менә сезнең фикерегезчә, мондый лабораториялар, алар кирәкме театр өчен? Әлбәттә. Әлбәттә кирәк инде. Ул бит инде син көн саен бер спектакльне уйныйсың, әйме? Бер режиссер белән эшләп кенә синдә үсеш булмый. Бер качанда. Мин үземнән чыгып әйтәм, мин менә шу 19 елда 15-16 профессиональ режиссер белән эшләдем. Һәм һәрбер режиссерның үз алымы бар. Һәм син һәрбер режиссердан 20% ниндидер алымын, аның күрешен, аның инде шушы сәхнәне тоюын алып калсаң, ул синең өчен үсеш. Һәм лабораториядә шушындый кешеләр килеп сине укытканда,
бушлай. Ул бит бәхет, син барып йөрисең юк үзеңнең театрыңда. Әлбәттә, көне әз. 5 көндә әлбәттә көне әзрәк. Тик барыбер андый шәхесләр белән синең сөйләшүең, аралашуың һәм үзебезнең шу артистлар арасында да ниндидер барыбер бит ул теге соревнование барлыкка киләчәк. Менә хәзер без үзебез курчаклар ясыйбыз. Кулларыбыз белән һәр кеше үзенең курчагын үзе ясады. Менә бит. Һәрберебез үзебез цехларда без менә шулай агач кисәген алып, марионетка курчагын Кызлар да, малайлар да. Кызлар да, малайлар да. Һәм әлбәттә ул цехка килеп кергәч тә карыйсың, синеке ничегрәк, матуррак эшләгән, мин дә шулай итеп куйм әле. Менә шундый барыбер теге театр өчен яңа ниндидер сулыш, чөнки син инде гади генә эшкә килмисең, бүген ниндидер яңалык артыннан киләсең. Яңалык эзләп киләсең. Әлбәттә, ул барыбер яңалык. Ул республика өчен яңалык. Чөнки без шушылай өйрәнеп калып, шушындый шәхесләрдән алга таба бит шушы алымнарны яңа спектакльләребездә куллана алабыз. Һәм безнең театрда инде ул марионетка курчагы бер тапкыр куелгандыр. Андый система курчак театрында йөртү системасы белән. Һәм безнең өчен әлбәттә шатлык шушы марионетка курчаклары белән. Я инде күләгә театры безнең театрда барлыкка килер дип без өметләнәбез. Шундый матур итеп сөйләдегез бу лаборатория турында. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде әлбәттә менә бу өйрәнүләрегез үзегезгә булсын һәм инде меңе белән әйләнеп кайтып инде сезгә зур уңышлар китерсен.